Бу дөнья вакытлы, һәм анда без ия була алганнарның иң яхшысы хак юлдагы хатын дигән пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлям. Шунлыктан мондый бәхет Аллаһ юлында булган бик күпләргә елмая. Һәм шул бәхет елмаюдан туган гаиләләрдә ир белән хатын бер бөтенгә әверелә. Һәм бер-берсенең яшәешен якты, имин, бәрәкәтле итү өчен көн саен көч куя. Тапшыруыбызның бүгенге кунагы хатын-кызның гаиләдәге тормыштагы роле турында бик күпне бәян итә ала. Халкыбызның борынгыдан ук килгән гадәтләрен, әхлак нигезләрен үзенең замандашларына җиткерүне бурычы дип саный ул. Бүгенге хәзинәбез Сәйдә абыстай Аппакова. Хәзинә тапшыруның студиясында Татарстан Республикасы мөфтиятендә һәм Бөтен Россия мөслимәләр берлегендә дәгъват, ягъни Вәгазьчеләр оешмасы җитәкчесе Сәйдә абыстай Аппакова. Әссәламу алейкум, Сәйдә абыстай. Вәгалейкум әссәлам ва рахматуллаһи ва баракатуһу. Бик зур рәхмәт мине искә алып шулай чакыруыгыз өчен. Ана булу һәм хатын булу гаиләдә ул икесе ике төрле вазифа, шулай бит? Әйе. Менә шулар турында, һәр кайсы турында аерым сөйләп китегез әле. Бисмиллаһир рахманир рахим. Аллаһы Тәгалә ана карнында 121 көннән соң 4 төрле ниғмәт җибәрә. Баланың гомере, баланың профессиясе, һөнәре, өченчесе нәрсә ашаячагы һәм бәхетлеме, бәхетсезме булачагы. Менә шушы 121 көнлек булганнан соң инде ана буласы кеше бала белән сөйләшә башлый. Нинди бала үстерәсе килә, үзеннән нинди ул ниғмәт калдырасы килә. Инде бала туды. Бала туганнан соң ана белән ата чутье дип әйтелә инде тормышта. Тоемлылык белән тоярга тиеш. Аллаһы Тәгалә нинди хәзинә бирде бу балага, нинди һөнәр бирде. Әгәр дә балага һөнәрне ул докторлыкны, врач булуны биргән икән, әтисе бер институтның ректор икән, баласын шунда үз җанына кертә ул. Әмма бу бала бер вакытта да строительный институтка кереп, кирзуй сапаклар киеп йөрми. Ул һаман да хобби кебек әйтәләр инде. Менә шул врачлыкны дәвам итә, лишит итә ул кешене. Менә шуңа күрә ата булган кеше 3 яшендәге балага үзенең һөнәрен биреп бетерергә тиешле. Ничек итеп бирә ул? Уенчыгы ярдәмендә. Ниндидер бер нәрсә эшли икән, баласына әйтә: "Улым, шукшны китер әле миңа", ди. "Улым, теге кадакларны миңа китер әле", ди. Бала турая әйтерсең лә ул бер зур кеше булды. Ата булган кеше аңа бер эш кушты. Бала шушы яшеннән эшнең нәрсә икәнен ата-ана әйткәнне тыңлап үсәргә тиешле. Уйнаганда ана күз төшерә. Баланы кочаклап 3 яшенә хәтле күтәреп кенә йөртәләр яшьләр, янәсе бала үстерәләр. Бала алай үсми ул, бала хезмәт белән үсә. Балага уенчыгын куйдың, бала уйнаганда күз саласың, җыгылмасын, пешмәсен, төшмәсен генә. Шунда бер мисал китереп китәм. Миңа 3-4 яшь булгандыр инде, элек караватлар юк иде, өстәлләр юк иде, сәк астында уйныйм. Мин әйтәм икән, балалар ашарга ашыкмагыз әле. Иң беренче ризыкны кабырга тиешле әти, әни, олылар, аннан соң гына кешеләр ризыкны каба дип. Менә бу ризыкны кабу-капмау турында оныттырмагыз әле, әйтергә тиешле тагын өстәмәдем. Инде хәзер әни кулын сөртте. Тастымалга да минем янга килде дә: "Кызым, чык әле сәк астыннан", диде. Чыктым да, безнең якта дәвәнине тәтә дип йөртәләр, чит илдәге кебегрәк. "Әйдә, тәтәңә барып кайтыйк әле, хәлен белеп кайтыйк әле", ди. 2 ташны куйды, 3 таба төше кыймак пешерде дә, мине җитәкләп тәтә ягына киттек. 6-7 йорт аркылы гына бардык. Ул кыймактан тәмле чыга, сузылмакчы булам. "Кызым, әле бит тәтәң капмаган ризыкны", дип куйды. "Бәрәкәтле булмас", дип. Тәтә янына барсак, тәтә тарелкага салган ашада бетерде, анда да эләкмәде. Мин кайтып яңадан уйный башлаганмын сәк астында. Апалар көлешәләр инде. Мин әйтәм икән, балалар, ашарга ашыкмагыз әле. Башта бабай каба ризыкны, тәтә, дәвәни каба ризыкны. Аннан соң әти, әни, аннары олылар, аннан соң гына кешеләр. Олыларга, әниләргә вакытыгыз булмый икән, ризыкны башта бисмиллаһир рахманир рахим дип кабыгыз. Аннан соң балага рөхсәт бирегез. Ашарга рөхсәт балам дип. Менә бу очракта кагыйдә үтәлгән була.
Шушы 7 яшендә алган ата-ананың күрсәтмәләрен 7 яшенә кадәр баланы ныгыта. 7 яшендә инде бала ата-анага ярдәм итә башлый. Күбрәк кыз бала анага, ир бала әтисенә булыша башлый. Әти миңа шулай диде, балам, сиңа 7 яшендә колхозда эшләрлегең бар диде. Хәзерге вакыттагы тәрбиябез белән берәрбез әйтә аламы, балам, бар әле производствога барып эшләп кайт әле дип. 17 яшендәге баласыны ашамаса кашык белән ашата ана. Ата-анага бала һәр чорда газиз ул. Нинди генә сугыш вакытларында, ачлык вакытларында да аларга да бала газиз булган, әмма баласына ул карап торып эшләткән, хезмәт иткән. Хатын кызның тавык эше, ардыра торган эшләрнең 50% хатын кызда булырга тиешлеген ана үстергәндә өйрәтергә тиешле. Ана ул үз вазифасын гына өйрәтергә тиешле. Ничек итеп кыр юарга тиешле, ничек бәрәңгә эшергә тиешле, ничек итеп әйберне исраф итмәскә тиешле, кирләрне ничек элергә тиешле, ирне ничек итеп эштән кайткач каршы алырга тиешле. Ирләребезгә наз җитми. Хәзер бер генә мисал китерәм, яшьләргә мәдәният йортларында сөйләгәндә, ничек итеп никахны бозмас өчен унар ысуллар күрсәткәндә шушы мисалны еш кулланам. Эштән кайтабыз да аш салып җибәрә бит инде. Аш салып җибәрдек ди. Аш өлгерде, икмәгебез юк. Иребез дә кайта. Ир кайткан чагында хатын чыга да, тегенең кулында бер нәрсә юк. Хәзер әйтә башлый инде. Магазин тирәсеннән кайтасың инде, хлеб талып кайтмыйсың ди. Шуннан соң шундый тон белән әйткәшеннән мин дә бармыйм аның кибетенә. Инде ярар. Хәзер тәрбия алмаган хатын шушылай кычкырды инде иренә. Тәрбия алган бала, кыз бала, инде хәзер хатын булгач, ирен матур итеп каршыла, кайттыңмы дип каршы алды. Шуннан соң, җаным, икмәк алынмаган бит, икмәгебез юк ди. Менә монда әйтергә ярамый, икмәк алып кайтмаганмын дип. Икмәкне бала да алып кайта, ир дә алып кайта. Әйтергә кирәк. Икмәгебез юк барса, җаным, икмәккә генә чыгып кирсә, ди. Мин ашны пешерә торыйм әле ди. Бер үк мәсьәлә, икесе ике төрле әйтелде. Шунда хатын кыз бик зур ялгыш җибәрә. Арган ир әкрен генә телогрейкасын киеп, әкрен генә киенгәндә карап тора да, сине көтеп торсаң, аш суыныр дип, телогрейкасын киеп, галошын киядә, кибеткә барып тиз генә икмәкне алып кайта. Түзәргә кирәк, сабыр итәргә кирәк. Бу ирнең дәрәҗәсен төшерде. Иргә төкерек белән төкергән шикелле булды. Ирне мыскыл итте. Бу ир хәзер кәефсезләнеп кая китте, шулык диванга ятты. Диванга ятты, нәрсә карый, шулык телевизорны карый. Ул да туйдыра. Шуннан соң адәм баласына аралашу кирәк. Җылы сүзләр сөйләшүләр кирәк. Чыгып китә эш борынга. Менә капка төбендә анда көтеп торалар инде өченчене. Менә ирләрнең аракы эчүләрендә, исерек булуларында хатын кызның да гаебе бар. Шуңа күрә ана булган кеше, хатын булган кеше балага шушыларны уенчыгы белән уйнаган булып өйрәтергә тиешле. Өйрәтә башлагач, кайчан өйрәтәбез? 20 яшендә. 20 яшендә бала инде ул имән кебек каткан була. Баланы бүгәргә кирәк. Кайсы вакытта кәрзинне нәрсә кайчан үрәбез? Тал чыбыгының яшь чагында. Эш яшендән 7 яшенә хәтле ныгыта, аннан соң әйбәтләп ата-анага булыша, менә мәктәбендә бала билгеле була. Үзебезнең татар милләтен күтәрәсебез килә икән, ул бит гомер-гомергә үрнәк булып яшәгәннәр. Беренче Кәгъбәтуллага карасалар, икенче Татарстан җиренә караганнар, татар милләтенә. Татар милләте булган әдәптә, тәртипле, холыклы, галим булганнар. Әниебез тормышка чыкканда Камский Гусейн җәмәки указлы Гарифулла указлы мулла кызы була. 4 тел белә 18 яшендә. Татар теле, гарәп теле, төрек теле, фарсы теле. Без оныкларыбызга ана телен аңлата белмибез, өйрәтә белмибез. Кемдә гаеп? Үзебездә. Чөнки без ана булып тәрбияләмибез балабызны, хатын булып өйрәтмибез. Инде үзебез белмәсәк, аерым борынгыча аулаклар ясалган аларны торгызырга кирәк. Шунда өйрәтергә кирәк яшьләребезгә.
Сезнең дини эшчәнлек алып бара башлавыгызга 40 елга якын вакыт узган шулай бит. Менә ничек башланды микән ул эшләр? Башта әйткәнемчә, мин пенсияга чыгу белән икенче гимназияның директоры чакырды. Апа, безгә рөхсәт бирделәр диннәр тарихы укытырга. Ул нәрсә икәнен белмибез. Мөфтияттән, Кремльдән сезнең фамилияны бирделәр дигәч, кич белән чакырдылар 7нче яртыда. Иртә белән мин 8гә 124 сәгатьлек практикасы белән буларның шушы сорауларга җаваплар да бар инде, бөтенесе дә илтеп бирде миңа нәрсә буларга кирәк. Карады да, апа, без бит моны укыта белмибез, әллә укытып карыйсызмы диде. Менә шуннан башланды диннәр тарихыннан укытканда. Абыстай итеп чакыра башладылар хәзер инде. Бала күтәреп 2 айлык бала белән йөри башладым, абыстай булып. Мин шулай мәҗлескә бардым, 28 кеше. Анда табында 2 генә кеше яулыклы. Берсе мин, тагы бер карчык. Бөтенесе яланбаш, бөтенесе күлмәк кремпленнән, моннан ачык, кыскадан Коръән ашы бу. Хәзер инде җәмәгать Коръән укыгачында мин сезгә Әлхәмнең иштәлеген сөйләм дигәч, сезнеңдән олырак бер 30 яшьләрендә булгандыр инде, бер ханым торды да, юк инде, абыстай, синең Әлхәмеңнең тәрҗемәсен тыңларга килмәдек, без монда Коръән ашына сөйләшеп утырырга, дусларыбызны күрергә, туганнарыбызны күрергә килдек диде. Менә шул вакытта 1 секунд мен катып калганмындыр, Аллаһы Тәгаләдән сорыйм, Раббым, үрдәгенә кас түли торган иттер әле мине дип. Нәрсә дип булгандыр бу? Шуннан соң мен кайту белән, димәк, мин яңадан мәктәпкә барырга тиешле түгел, мин вәгазь белән халыкка өйрәтергә тиешле. Әдәп, тәртип, әхлак, хөрмәт. Сәйдә абыстай, хатын-кыз өчен иң зур бәрәкәт нәрсә ул? Булай ул. Хатын-кыз безгә биргән Аллаһы Тәгалә нәфсне дә биргән, акылны да биргән, көнчелекне дә биргән. Кешедән калышмаска дигән нәрсә безне мигә кереп утырган инде ул. Аның ирендә юк инде менә, акчасы да юк ди, мисал өчен, профессиясы да инде ставкада гына эшли ди. Әллә кая сикереп булмый бит бер ставкада утырган кешегә генә. Шуңа күрә иендә булганның һәр бер тегенең бәрәкәтен менә исраф итмәскә тырыша, экономия итәргә тырыша. Тегүче булса, ул бер пальтәдән балаларына шуны переделкага ясый, үзе тегә. Үзе кешегә тектерми, 10 мең бирми, үзе тегә. Ризык пешерсә, ул әчеп куйса, ул аны әйбәтләп җуада, яңадан кыздырып ашата. Бәрәкәте булсын дип. Аннан соң ул әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим ди. Хатын аш пешерсә дә аның бәрәкәте була, әле иртәгә эшкә алып барнага иренә айырып куя. Второйын пешерсә дә шушылай була. Бәрәңгесен пешерсә, ул ярып әйбәтләп пешерсә, калганыннан икенче көнсендә аны инде жарит итеп бирә инде. Менә бу ризыкның бәрәкәте була. Зур рәхмәт, Сәйдә абыстай, тапшырыбызга килүегез өчен, вәгазьләрегез өчен. Исән-сау булыгыз. Әссәламу галәйкум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу, хөрмәтле телевизор караучылар. Барыгызга да изге теләкләр белән никахларыгыз озын гомерле булсын. Саулык, сәламәтлек, әдәпле, тәртипле, хөрмәтле ата-аналар булып, ана, хатын булып яшәргә насыйп булсын. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһ. Ир хатынына караса, хатыны да аңа яратып караса, Аллаһ аларга шәфкать белән карар. Ир хатынын кулларыннан тотса, аларның гынахлары бармак араларыннан кыйлыр диелә хәдистә. Аллаһыга шөкер, гаиләне имин һәм җылы урын итәргә илһамландыручы шушындый хәдисләр һәм Сәйдә абыстай кебек якты кешеләр бар. Бүгенге тапшыруыбыз һәммәгезнең күңелендә нур булып калсын иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһу.